Мен сезне күптәннән Акчарлакның баш редактор урынбасары Нәзилә Хуҗина белән таныштырасы килгән ел. Менә монда утыра эшләп, карап киттегез әле. Эшнең иң кызган вакыты берсеннән-берсе кызыклы язмаларны. Ул безгә әзерли текстларны. Ул укый. Ә инде Акчарлакның 1 ноябрь саны дөнья күрде. Анда нәрсәләр бар дисәгез, үзегез кулыгызга алып, диванга рәхәтләнеп ял итеп укыгыз. 200 мең сумлык гөмбә сатучы Нәфирә Айгөл Габдуллина ни өчен гади кибетләр тиздән бетәчәк ди. Зарлы телефон, дөньяда ниләр бар, котыру шире, балыкчылар миллиард сум акча эшләп, ни өчен халыкны алдаган Мәдинә Маликова, журналистик тикшерүе, үзәк үзелгән шагын, булар барысы да Акчарлакның яңа санында сезнең хатлар. Тукай районы чиновнигы ни өчен 25 сум ришвәт алып, бөтен дөньяга фаш булган. Монда инде 23-нче биттән укып белә аласыз. Акчарлакка язылыгыз.